Biz dərісinin praktik ilişini başlayırız. Şotland matematika Augustus de Morgan sözlərini aytıb ketəsim kilə. Matematikni aldağança tügərəknin kvadraturasını tabu jеңелрәк дигән ул. Әйе, укучылар, исәпли белгән кешене алдарга бик авыр. Әгәр дә сез уйларга да өйрәнсәгез, сезне бөтенләй алдарга мөмкин булмас. Хәзер біз сезнең белән геометрия дөньясына чумарбыз. Алдагы дәрестә өйрәнгән күп пычмакларның диагоналләре турында мәсьәләләр шишәрбез. Ике диагональ елый без әле белдек диеп, туры пычмаклык бит безне урталай бүлгән диеп. Искә төшерик әле, нәрсә соң ул диагональ? Нигә елый алар? Диагональ ул күп пычмакның кара-каршы ятучы түбәләрен тоташтыручы кисемтә. Туры пычмаклык диагоналләренең нинди үзлеген беләбез? Әйе, чынлап да, алар тигез һәм кисешү нуктасында урталай бүленәләр. Шуңа елыйлар күрәсең. Йыламагыз диагоналләр. 2дән 4 кисемтәгә әйләндегез бит сез. Мәсьәлә шишәргә әзерләнегез. Мәсьәләне тыңлыйбыз, балалар. Яклары 6 см, 4 см булган туры пычмаклык сызып, АС диагонален үткәреп, АБЦ өч пычмагының мәйданын табарга кирәк. Әйдәгез укучылар, хәзер дәфтәрләребездә буе 6 см, иңе 4 см булган туры пычмаклык сызыйк. Туры пычмаклыкны АБЦ дип тамгалыйк. Аның мәйданын исәплик. Туры пычмаклык мәйданын ничек табарбыз? Мәйдан табу өчен аның буен иңенә тапкырлыйбыз. Шулай бит? Әйе, S тигез A тапкыр B, 6 тапкырлыйбыз 4-кә һәм 24 квадрат сантиметр. Хәзер туры пычмаклыкның AC диагонален үткәрик һәм ABC өч пычмагының мәйданын табыйк. Игътибар итегез әле, балалар. Диагональ үткәргәч, безнең 2-3 пычмак килеп чыкты. Алар үзара тигез, шулай бит? Шулай булгач, мәйданын ничек табарбыз инде, балалар? Сез уйлыйсыздыр, без үч пычмакның мәйданын таба белмибез бит дип. Әмма без туры пычмаклыкның мәйданын таба беләбез. Туры пычмаклык 2 тигез 3 пычмакка бүленгәч, туры пычмаклыкның мәйданын 2-гә бүлсәк, безнең 3 пычмак мәйданы килеп чыгар. Димәк, 24-не бүләбез 2-гә, тигез була 12 квадрат сантиметр 3 пычмакның мәйданы булыр. Хәзер туры пычмаклыкның икенче диагонален үткәрик. 4 3 пычмак килеп чыкты. Диагоналләр кисешкән нуктаны O белән билгелик. 4 3 пычмакның айрым-айрым мәйданын таба алабызмы? Юк. Ни өчен? Чөнки алар үзара тигез түгел. Бик дөрес. Балалар, хәзер яңа мәсьәләне тыңлыйк. Квадрат диагоналләре үзлекләрен кулланып, диагоналы 6 см булган квадрат сызарга кирәк. Без квадрат диагоналләренең нинди үзлекләрен беләбез? Квадрат диагоналләре үзара тигез. Квадрат диагоналләре кисешкәндә урталай бүленәләр. Диагоналләр кисешкәндә туры пычмак ясап кисешәләр. Хәзер шушы 3 үзлекне кулланабыз да сызабыз инде диагоналләрне. Иң беренче нәрсә эшләрбез? Әйе, 6 см озынлыктагы кисемтә сызарбыз. Аннары безгә бу кисемтәнең уртасын табарга кирәк. Ничек табабыз? Әйе, 6-ны 2-гә бүләбез дә 3 см. Линейканы куеп, 3 см үлчибез дә O нуктасы итеп билгелибез. Хәзер O нуктасы аша икенче диагоналны сызарга кирәк. Икенче үзлекне диагоналләр кисешкәндә туры пычмак ясыйлар үзлеген истә тотып, туры пычмак сызабыз. Сызым 3 пычмагы да ярый. Туры пычмак ясаучы кисемтәләр үзара перпендикуляр икәнен күбегез беләдер инде. Шакмаклы дәфтәрдә шакмак буенча да сызарга мөмкин. Хәзер 3нче үзлекне кулланып, диагоналләр кисешкәндә урталай бүленәләр. 3 сантиметрлык кисемтәләрне O нуктасыннан бер якка һәм икенче якка сызабыз. Үзара перпендикуляр, ягъни 4 туры пычмак ясап кисешүче 2 квадрат диагоналы килеп чыкты. Хәзер кисемтәләрнең башларын үзара тоташтырабыз. ABCD квадраты килеп чыкты. Ул борылган квадрат икәненә ышану өчен якларын һәм пычмакларын үлчәргә мөмкин. Яклары үзара тигез, пычмаклары барысы да туры. Димәк, квадрат. Балалар,
квадратның якларын үлчик һәм аның мәйданын табыйк. Bir ягы 4 см 2 мм яки 42 мм. Мәйданын табу өчен 42-не 42-гә тапкырлыйбыз һәм 1764 квадрат миллиметр килеп чыгар. Балалар, рәсемгә карагыз әле. Монда радиусы 3 см булган әйләнә эченә квадрат сызылган. Әйләнәнең диаметры белән квадратның диагоналы үзара тигезме? Игътибар белән карасагыз күрерсез, бу очракта квадрат диагоналы белән әйләнә диаметры үзара тигез. Балалар, икенче рәсемгә карагыз әле. Бу очракта квадрат эченә әйләнә сызылган. Әйләнә диаметры белән квадрат диагоналы үзара тигезме? Әле монда квадрат диагоналы сызылмаган, аны сызарга кирәк. Диаметр квадрат ягына тигез. Шуңа күрә ул берничектә квадрат диагоналына тигез була алмый. Бу очракта диагональ МК диаметр НП-дан озынрак. Димәк, квадрат ягы ничә сантиметр булыр? 3 + 3 тигез 6 сантиметр. Күп пычмакның бер якта ятмаган түбәләрен тоташтыручы кисемтә диагональ дип атала. Исегездә калдырыгыз, балалар. Безнең дәрес тәмам. Сезне алдагы дәресләрдә көтеп калам.